Татарстан президенті атамасы қалсын, әлі өзгерсінмі? Менің fikrimше қалсын. Россия зор бит ул. Бер президентлегенә булмый һәм һәр регионның үз президенты, үз җитәкчесе, үз башы булырга тиеш. Сездә генә хикмәт түгел бит инде. Президент исеме 90 елларда безнең телгә керде. Ияләште бит. Ләкин бер уйлаганда, мәсәлән, хәзер президент сүзен төрле атамаларда, мәсәлән, җәмгыять җитәкчеләрендә президент дип атыйлар. Бу нисбәттән караганда, нигә аларны бәйләмиләр? Татарстан Республикасы милли республикаларының атамаларының җитәкчеләрен атаганда президент сүзенә бәйләнәләр. Бу бит инде аңлашылмаучылык килеп чыга. Башка атамаларда да президент сүзен юкка чыгару гаиләсе үзгәр, дөнья үзгәреп беткәндер инде. Минемчә мәсәлән. Һәм инде сез әйтәсез, президент атамасы ничек башка калсын дип. Калырга тиеш. Сүз булгатудан гына җисеме үзгәрми бит аның. Калсын. Миңа бирсәң. Тулысынча бер-ике җөмлә әйтеп бирсәң. Мен калсын дип уйлыйм. Аңардан гына сүздән генә мәгънәсе үзгәрмәсен дип уйлыйм. Мен калдыра якланып барып. Минем фикеремчә, бу күбрәк формаль мәсьәлә. Шуңа күрә президент булса да, башка аталар булса да, ниндидер аерма юк дип уйлыйм. Әлбәттә, президент сүзенең ниндидер үзенчә матур яңгырашы аһәңе бар. Һәм мин әлбәттә каршы булмас идем, әгәр президент атамасы калган булса. Республики, который национальная республика, должен быть президент. А в областях пусть будет губернатор. Там Саратовская область, Волгоградская область, пусть будет губернатор, а все-таки Башкирия, Чечня, Татарстан. Пусть лучше останется президент. Все-таки у нас есть татарстанская конституция, ее сейчас, конечно, подвели, нормально, но пусть будет конституция Татарстана. Меніңше президент атамасы болырға тиеш, чөнки президент болмаса, әйтек глава Татарстана деп әйтсәк, ул президентның дәрәҗәсен төшерә. Һәм меніңше Татарстанның, татар халкының үзенең президенты булырга тиеш. Аны исеме президент булырга тиеш, чөнки президент булмаса, ничектер стимул булып тора. Үзебезне уйлап күрсәтә, әмма глава булса, ничектер президент түбен сәтә. Баш лидер булса, күбрәк алар җайлырак бит инде. Кеше барыбер под контролем ничектер бөтенесе бер булыр иде дип уйлыйм, минемчә. Синеңчә Татарстан президенты президент булып калырга тиеш, президент атамасы сакланырга тиеш. Әйе, алай контроль була. Һәм аның дәрәҗәсе була, мондагы халык өчен. Алай кеше таралып бетер дип уйлыйм. Президент институты оешкач безнең Татарстан мәмләкәтендә бәйсезлек алгачын президент исемен менә атамасы өчен митингларда бит яктап чыктык. Минтимер аганы. Минтимер Шәриповичны. Әлбәттә калсын. Ул теге башлык дип атарга әйтәләр инде. Район башлыклары бар, главалар урысчасы инде. Башлык инде ул. Шул дәрәҗәгә төшерергә кирәк түгел. Республика, Татарстан Республикасы өчен безнең бөтен инкыйлабчылар, революционерлар көрәшкән бит инде. Мулла Нурвахитов декретлар чыгарып, Лениннан, Сталиннан кул куйдырып, Идел Урал штаты турында сөйләшеп, дергетне үзе язып урысча бер иде төзәтүдә кермәгән килеш курлар куйдырып, президент дигән президент инде, мәмләкәтнең башлыгы, ул хуҗа. Башкача күз алдына китер булмый. Юк, башлык диванда Хан дип күз алдыма килми. Ул теге Рамзан Кадыров башлангыч белән чыкты, шулай итәргә кирәк. Башлык итеп куярга, глава итеп дип. Дөрес түгел мин. Шундый әйттем. Президент. Нәрсә безнең президентыбыз Миннеханов? Бик ипле, бик дәрәҗәле, ил күләмендә, Россия күләмендә генә әйтмим, Татарстан әйткән дә юк. Бөтен дөнья күләмендә йөри, Татарстанның вәкиле булып йөри, президент булып. Һәм шуның белән горурланабыз да без.
біздің президентіміз бар.